Гомер тәлгәшләрендә кешеләр язмышы. Казанда күренекле язучы, әдәбият галиме Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Тәлгат Галиуллинның 85 яшьлек юбилеена багышланган кичә булып узды. Әдипкә Татарстан Республикасы рәисе карары белән Татарстанның халык язучысы дигән мактаулы исем бирелде. Тәлгат Галиуллин турында бик күп сөйләп булыр иде. Ул татарның иң матур җәүһәрләренең берсе. Тормышын иҗатка, халкын дөнья күләм дәрәҗәдә танытуга багышлаган әдип. Аның әсәрләре шул дәрәҗәдә тормышчан ки, аларның теләсә кайсы буенча менә дигән кинофильм төшерергә мөмкин булыр иде. Оның әсәрләрен безнең авылыбызда бик яратып укыйлар. Аңа менә карасаң, аның инде әсәрләре күз алдына килеп, һәрбер геройы шулай аның үзен шагылдырып менә үзе дә нәкъ шундый ул менә әсәрләре шикелле үзе дә. Без аны бик яратабыз. Язучы ул психолог та. Тәлгат Галиуллинның һәр әсәрендә акыллы киңәш, гыйбрәт табып була. Менә күптән түгел генә ана корт әсәре чыкты, бик китабы чыкты. Әле безнең иратларыбызны тасвирлауда булай иттереп язган кеше югая. Менә шушында ул проблеманы күтәрә. Сез егетләр җибемәгез. Үзегезнең кызларыгызны яклый белегез. Шиттән килгән иратларга бирмәгез аларны. Сез татар егетләренең алпат затлары булып, акыллы затлары булып, шын ир егетләре булып кала белегез дип менә шушы теманы күтәргән. Татар язучылары арасында беренче тапкыр мафия темасын калкытучы да ул. Тәлгат Галиуллинның Кияү әсәре буенча сериалда төшерелгән. Башышымнан китми кайгы булыр. Her zamanın özünün yaxşı yaklары бар, тискәре яклары бар. Kitap okuyayım, özümün көңіл тынычлыгы өчен, özümün көңіл халәтемә туры килә торган китапларны. 33 яшьтә СССРның иң яшь ректоры булган Тәлгат Нәбиевичнең кул астыннан берәм-берәм тәҗрибәле укытучылар чыккан. Алар хәзердә остазларына рәхмәтле. Ул китап язу гына түгел, Тәлгат Нәбиевич бүгенге көндә безнең Татарстаныбызның яхшы укытучыларында әзерләгән шәхес дип әйтәсем килә. Мин аңа бик рәхмәтле. Юбилей кичәсе өчен Тәлгат Галиуллинның тормыш юлы сәхнәләштерелгән. Режиссер Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов, сценарийны Тәлгат Нәбиевичнең хәләл җефете Зөлфия Султан язган. Әнә сеңелләреңне урамда калдырып, Казанга китергә җыенасыңмы? Аны шул хәле тыңлау рәхәт, чөнки ул аяклы энциклопедия дип әйтергә дә мөмкин аның турында. Бер кыенлыкларга карамастан яшәргә тырышып, яшим дип яши торган кеше. Шуның оптимизм мине дәртләндерә. Төрки дөньяда танылган әдәбият белгечен Татарстан Фәннәр академиясе алтын медаль белән бүләкләде. Шулай ук Татарстан Республикасы рәисе карары белән Тәлгат Галиуллинга Татарстан халык язучысы дигән мактаулы исем бирелде. Киләчәктә иң зуры нәрсә кирәк безнең яшьтә? Сәламәтлек телибез. Әдипнең туган авылы Кычытканлыдан татар әдәбияты аксакалын зурлап, авылдашлары да килгән иде. Бик хөрмәт итәбез бөтен авылыбыз, бөтен районыбыз, бөтен төбәгебез белән аларны хөрмәт итәбез. Ул татар поэзиясының иң дәрәҗәле тәнкыйтьчесе. Кичәгә Тәлгат Галиуллинның иҗатын хөрмәтләгән барлык әдәбиятчылар җыелган иде. Соллы фикерле зирәк язучының әсәрләре дә, тормыш тәҗрибәсе дә озак еллар яшь буынга үрнәк булып торыр әле. Миләүшә Гайфанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.